Татарстанның халық РСФСРның от казанган артисты Вафира Гыйззатуллина хөрмәтенә истәлек тактасы куелды. Тулырак алдағы язмада. Вафира Гыйззатуллина җырлаганча, ком бураны ук булмаса да, байрак җилфердәрлек җиллейде ул көн. Ургылы баккан җыр җил ярсуыннан да, юлдагы ыгы-зыгы гөрелтесеннән дә көчлерәк. Очраклы узып баручылар җырчының тавышына сокланып, туктап кала, кызыксына. Ә белгәннәре искә алуларына шатланып, рәхмәтләрен җиткерә. 20 ел элек арабыздан фаҗигали рәвештә китеп барган Вафира Гыйззатуллинаны халык таный, халык ярата. Аның тышкы кыяфәтенә түгел, ичке дөньясы да шундый матур иде. Кешелекле шундый, һәр кешегә булышырга җыенадыр. Ә сәнгатенә инде барыбыз да гашыйк инде, әйтеп бетерә торган түгел. Җырчыны искә алганда күпчелек тамашачыга таныткан җыры аша хәтерли. Вафира Гыйззатуллина дигәч, туй җыры, зиләүлекләр арасында көзге ачы җилләр, язмышының хәл иткеч җыры ком бураны да искә төшә. Әйе, халкына, теленә, тарихына гамле җырчы илдә көрәш барган чакта өйдә утырмады, мәйданга чыкты. Milli harekatların katnaşıp, yardım ederler, Gülzade bilen birge. Ondan sonra milli hareket düveneye başlagaç, oranlarga çıkıp, kım buğan jırlap, soңғы солышына kadar bizden bilen birge bol dep aytırga kerak. Vafira Gıйззатуллина инде татар milli hareketinin en aktif, en güçlü, en moңлы, en dertli, şunday en nefis kişisi idi o. Әнә нинди итеп мәңгеләштерелгән Вафира Гыйззатуллина заманында нәкъ Туфан Миңнуллин искәрткәнчә, ой сыман уйга, милләт гаменә чумган килеш моңланып утыра. Бер яктан моңсу да, бер яктан горурлык та ниндидер. Татар халкы өчен җанын тәнен биргән әниебез. Искә алу мәрәсимен Фердинанд Сәләхов алып барды. Чыгыш ясаучылар җырчының талантында, ташкынга каршы бара ала торган халкын да искәртте. Истәлек тактасы куюда башлап йөрүчеләргә кат-кат рәхмәт сүзләре дә җиткерелде. Biz bu işni indi yıl elek başlandık, birgeleşip tuğanlar bilen, Kamila hanım bilen birge. Şuna göre bu iş bulayğına tizgine bulmadı. Bu mena şul sındırıp çıkan iş dip sanı bula. Hem nek bugün biz bilemiz 16 sentyabrda 20 yıllık Vafira Gıйззатуллина arabızdan facialı rəvişdə gitti. Lakin Менә biz күрәбез күп халык җыелды һәм ул иң беренче аның дәрәҗәсенең билгесе һәм 20 ел улса да аның тавышы, аның эшчәнлеге һәр вакыт милләт күңелендә. Тавышы белән бетереп ала, туры сүзе белән йыгып сала, ярдәме белән тора алмас җиреңнән бастыра торган Вафира берәү генә иде шул. Аның башкаруында туган тел халкыбызның аяк-үрә басып җырлый торган гимнына әверелеп китте. Мөршидә Җиһан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.